Исәнмісіз эфирда яңалыклар шығарылышы. Студияда Руслан Харисов. Олға тоба койбір темалар турында. Қыш нихаят шоллыға да келіп жетті. Автошәһәр бірінші қорларға тикшерүнің нешік үтті. Ошығыш медицина ярдәме хастаханасының травматология пунктында пациентлар соны ортқан. Мұның сәбәбі неде? Қыш нихаят шоллыға да келіп жетті. Қор күптен күтілсе де коммуналь хезмәтләр һәм юлчылар қор чистартырга шықты. Кой берәүләр автомагистральләрне, икенчеләр йорт яны территориясын һәм тротуарларны кордан чистартты. Автошәһәр беренче корларга тикшерүне ничек үтте? Тулырак алдагы материалда сөйләрбез. Шолда қор ява башлагач, юлларда олар пейде була булары махсус техника йөртүчеләр алар арасында Риф Хайруллин да бар. Бүген иртәнге сәгать 6-да ул қор чистартырга кереште. 4 сәгать эчендә ул хезмәттәшләре белән тынычлык, Сөембикә, Шулман, Халыклар дуслыгы проспектларында тәртип урнаштырырга өлгерде. Әмма моңа кадәр исә башка бурычларны да үтәргә кирәк. Машины сперва смотрим. На выезд готов, он не готов. Работает отвал или долгой щеткой. Заправляемся, потом выезжаем. Җыештыруга барлыгы 80 махсус техника берәмлеге җәлеп ителде. Һәрберсенең үз функциясе бар. Машина юлларына реагент таси белән, корны машина алдына куелган махсус җайланма белән дә чистарталар. Әйтергә кирәк, кышка әзерлек 1 айдан артык вакыт элек башланды. У предприятия автомобильных дорог техника подготавливается к 1 октября. Потому что бывали случаи, что и 10 и 15 октября выпадал снег. Поэтому мы были готовы уже к 1 октября. Автомобиль юллары предприятиясе хезмәткәрләре иртән генә эшләп калмыйча төнге сменага да чыга. Хәер, ял төшемнәргә каршы көрәшкә мәдәният һәм ял паркы белгечләре, коммуналь хезмәткәрләр дә кушыла. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Коммуналь хезмәткәрләр һәм юлчылар кор явы нәтиҗәләре белән көрәшә дә башлады инде. Ошыгыш медицина ярдәме хастаханасының травматология пунктындан пациентлар саны арткан. Шоллы халкы бозлавы аркасында имгәнүләр белән мөрәҗәгать итә. Тулырак алдагы материалда. Что произошло? Что рассказать? Подскользнулся, упал. Таныш сценарий. Алевтина Воробьева сүзләренчә, бүген юллар юка боз белән капланган, тайгак юлда ул егылган. Домой шла уже с пенсионного фонда, поэтому подскользнулся, упал, неправильно упал. Ой, какая боль ужасная. Терпимо. Улыбаюсь, значит, еще терпимо. Кор ява башлагач, Ошыгыш медицина ярдәме хастаханасы травматология пунктында пациентлар саны арткан. В течение суток увеличилось обращение человек на 30. Все связано с гололедом. Общее количество стало гололедных травм 70 человек. Это буквально за сутки. За вчерашний, за сегодняшний день. 3 пациент хастаханәгә салынган, хәзер алар биредә дәвалана. Киләчәктә аларга операция ясалачак. Табиблар әйтүенчә, кызлар еш кына ырчык сөякне, ә егетләр тубык сөяген сындыра. Шуңа күрә табибларның киңәшләре элеккегечә кала. Тайдырмый торган аяк киеме кияргә, адымнар зур булмаска тиеш, йөргәндә кулларны кесәдән алырга киңәш ителә. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Ленар Султанов, яңалыклар. Балалар сәламәтлегенә игътибарлы булу. Бүген мэриядә узган традицион киңәшмәдә мәгариф һәм мәктәпкәчә учреждениеләрдә иртәнге фильтрларны контрольдә тоту, шулай ук туклану белән тәэмин итүчеләрне җентекләп тикшерү турында сөйләштеләр. Мәктәпләрдә бу уңайдан тикшерүләр башланган инде. Тулырак хәбәрчебез материалында. Пандемия башланганнан бирле шәһәрдә COVID-19-ның 26894 очрагы теркәлгән. Хәзерге вакытта шәһәрдә йогышлы авырулар хастаханәсендә, икенче шәһәр хастаханәсендә һәм Ошыгыш медицина ярдәме хастаханәсендә йогышлы авырулар өчен койкалар эшләвен дәвам итә. 14 ноябрь көненә медицина учреждениеләрендә 197 кеше дәвалана. Также в лечебных учреждениях города и в прививочных кабинетах выездными бригадами продолжается вакцинация против новой коронавирусной инфекции, вакцинация против гриппа взрослого и детского населения. Работа в штатном режиме. Роспотребнадзор мәгариф һәм мәктәпкәчә учреждениеләрдә иртәнге фильтрларны контрольдә тотуны дәвам итә. Агымдагы атнада 5 белем бирү мәктәбе тикшерелгән, хокук бозулар ачыкланмаган. Также продолжаются внеплановые проверки поставщиков питания,
По организации питания в образовательных учреждениях на ноябрь месяц у нас запланировано проведение проверок в 17 общеобразовательных школах. Как я уже сказал, также будут проводиться проверки поставщиков продуктов питания в образовательные и дошкольные учреждения. Шул ук вакытта әлеге мәсьәләне даими контрольдә тотарга кирәк дип саный шәһәр мэры Наил Мәгъдиев. Шәһәр башлыгы шулай ук барлык мәктәп директорларына һәм балалар бакчалары мөдирләренә беренче чиратта укучыларның куркынычсызлыгын һәм аларның туклануын күзәтүне йөкләде. В 7 часов обошел территорию, прогулялся на свежем воздухе, посмотрел, что не так вокруг школы, посмотрел режим пропускной, как все это дело работает. А затем, безусловно, посмотреть, как школа готова или детский сад готов для того, чтобы кормить и организовать питание детей. Мэр билгеләп үткәнчә, мондый тикшерүләр очраклы түгел, системалы булырга тиеш. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, яңалыклар. Оғаш томырлары белән кеше гаиләсе белән көчле. Шуңа күрә үз тарихыңны болашактан белү мөһим. Сезнең әбиегез кем иде, бабаның бабасы? Сезнең якын һәм ерак туганнарыгыз кемнәр? Республиканың балалар бакчаларында тәрбияләнүче балалар әлеге сорауларга җаваплар эзләделәр. Ата-аналар белән бергә алар тормыш агачын төзегәннәр. Нәтиҗәләр балаларны гына түгел, ата-аналарны да гаҗәпләндерде. Иң яхшы эшләрне бүләкләүдә безнең төшерү төркеме дә катнашты. Менә шулай күңелле итеп Аленький цветочек балалар бакчасында балаларга һәм аларның әти-әниләренә бүләкләр тапшырылды. Алар көннәр һәм хәтта атналар буе буыннар агачы ясау өстендә эшләделәр. Туганнарына шалтыратып тарихны өйрәнделәр. Собирали мы в течение года всю информацию из архивов, и у нас получилась большая такая книга с нашей родословной, которая начинается с 1700 года. Древо собирали, наверное, дня 3-4. Потом один день мы его рисовали, второй день видео снимали, все это смонтировали. Ну вот в основном где-то полнедели мы его делали. Хәмиде әбием күптән исән түгел, ләкин менә шушы муллалардан, абыстайдан калган яткар безнең гаиләбездә әле дә саклана һәм буыннан буынга күчеп килә. Конкурста республиканың төрле шәһәрләреннән нәниләр катнашты. 42-нче балалар бакчасы мөдире билгеләп үткәнчә, конкурсның максаты балаларның игътибарын үз тарихларына җәлеп итү, гаиләләрне берләштерү һәм буыннар истәлеген мәңгеләштерү. Әлеге конкурс безнең региональ дәрәҗәдә үткәрелде. Катнашты безнең Казан шәһәреннән, Әлмәт, үзебезнең Чаллы һәм Мамадыш районнары бакчалары арасында катнаштылар тәрбиячеләр, балалар, ата-аналар. Иң яхшы эшләрне диплом белән билгеләп үттеләр. Чаллының 42-нче, 102-нче һәм 131-нче балалар бакчасыннан балалар гран-при алдылар. Резида Шаймарданова, Валерия Новожилова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Нурсан Харисов сезнең белән сау булашам. Исән, имин булыгыз. Челны, встречай! Свежий улов прямо с Камчатки. Чавыча, красная икра, белорыбица. Все от производителя. С 14 по 19 ноября. ТЦ Грин, первый этаж. Остановка Глобус. Карта забота платежной системы МИР от Акбарсбанка для пенсионных и социальных выплат. Переведите пенсию на карту забота, добавим 3000 рублей к первому зачислению. Оформите на akbars.ru. Уникальное предложение от магазина «Светофор» на БСИ. Мясо свинины на кости 159 за килограмм. Голень индейки 189 за килограмм. Форель непотрошенная 456 за килограмм. Набережные Челны, БСИ, Старосармановская, 3.